Моңсуланып яшисем килми дисәң, фәннәргә, һөнәрләргә өйрән дип язган төрки шагыйрь һәм дәүләт эшлеклесе Алишер Наваи. Һөнәрләр тапшырубызның темасы шул булыр бүген. Исәнмесез, эфирда белем дөньясы. Алдагы минутларда һәр эшне дә йырып чыга алырбыз. Обилимпикс чемпионатының милли этабына катнашучылар ничек сайлап алына? Балалар кулы белән студентлар һәм мәктәп укучылары эшләнмәләре ярминкәсе ни өчен шундый популярга әйләнде? Татарны шундук таныйм. Татар төркемнәре биюләре буенча ничек аерып була? Татарстандылар һөнәри осталык буенча Евроскилс дип аталган Европа чемпионатыннан 14 медаль һәм 2 медальон алып кайттылар. Чара Австриянең Грац шәһәрендә узды. Россия милли җыелма командасына безнең республикадан 19 кеше эләкте. Бар нәтиҗәләр буенча Россия командасы беренче урын яулады. Шулай итеп, Россиялеләр WorldSkills дөнья чемпионатының беренче этабында халыкара аренада үз лидерлыкларын раслады. Татарстанлылар үз җыелма командасы өчен 7 алтын медаль яулады. Компетенцияләре электроника, мобиль робототехника, ресторан сервисы, медицина карау, визуаль мерчендайзинг, отель белән идарә итү, эшмәкәрлек. Шулай ук егетләр исәбендә 4 көмеш һәм 3 бронза медаль. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Татарстаннан килгән барлык катнашучылар да профессиональлек өчен медальләр һәм медальоннар яулады. Ике кеше чемпионатта катнашучылар арасында максималь мөмкин булган балл җыйды. Татарстанда яшь профессионалларны тантаналы рәвештә каршы алдылар. Аэропортта алар өчен җылы кабул итү оештырылды. Безнең киләсе программабызда без һичшиксез геройларыбыз, җиңүчеләребез турында сөйләрбез. Обилимпикс бәйгесенең милли этабына узучы татарстандылар да үз республикаларын лаеклы дәрәҗәдә тәкъдим итә. Бу инвалидлар һәм мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр арасында һөнәри осталык бәйгесе. Хәзер республикада төбәк этабы уза. Аның нәтиҗәләре буенча Россия дәрәҗәсендә Татарстан данын яклаячак иң көчле вәкилләрне сайлап алачаклар. Январь этапта 900-дән артык кеше чыгыш ясый. 75 компетенция буенча ярышлар 11 муниципаль берәмлектә оештырылды. Ярыш мәйданчыклары сыйфатында 33 һөнәри белем бирү оешмасы сайлап алынды. 14 яшьтән алып 65 яшькә кадәрге ярышларда катнашучылар 3 категориягә бүленә: мәктәп укучылары, студентлар һәм белгечләр. Сәүдә-икътисад техникумында Обилимпиксның бер көн узганы Надия Кадимова күреп кайтты. 900-дән артык катнашучы 75 компетенция буенча көч сынаша. Бу көннәрдә Татарстанда мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр һәм инвалидлар арасында һөнәри осталык буенча Обилимпикс 2021 5-нче төбәк чемпионаты старт алды. Сәламәтлекләре чикләнгән остазлар өчен бу чемпионат зур мөмкинлекләр ача. Чөнки эш бирүчеләр белән берлектә хәйрия оешмалары җитәкчеләре дә остазларга ярдәмгә килергә риза. На самом деле результат Обилимпикс это... Асылда Обилимпиксның нәтиҗәсе ул хезмәт белән тәэмин итү һәм безнең катнашучылардан югары дәрәҗәле остазлар әзерләү. Эш бирүчеләр чемпионатта катнашучыларга эшкә урнашырга, үз бизнесын ачарга, үз мәшгульлек системасында эшләргә ярдәм итәләр. Ярышлар иң беренче очракта ул үз-үзеңне сынау, куркуларны артта калдырып яңа үрләргә күтәрелү, информация туплау. 3нче ел рәттән төрле юнәлешләр буенча көчен сынаган Гөлназ бу елы флористика компетенциясендә чыгыш ясый. Обилимпикс ул күп кешегә ниндидер уйлап та бетерелмәгән, ниндидер мөгъҗиза ачкан кебек булды, чөнки Обилимпикста катнашкан һәрбер кеше ниндидер яңа үрләр ала. Яңа үрләр алмаган дәвердә дә алар үзләренә аларның ышанычы арта. Ул бик мөһим һәр кешенең тормышында дип уйлыйм. Чемпионат 33 мәйданчыкта үткәрелде. Алар Казан, Яршаллы, Арча, Бөгелмә, Нижнекамск, Кукмара, Лаеш, Болгар һәм Нурлатта урнашкан иделәр. Ярышта катнашучыларның яше 14-тән алып 65-кә кадәр. Алар 3 категория: укучылар, студентлар, специалистларга бүленеп төрле биремнәр үтиләр. Аларның чыгышларын экспертлар бәяли.
Qozon Savdo һәм экономика техникумы чемпионатны уздыручы төп база булып тора. Шуңа да иң зур мәйданчык бу уку йортында урнашкан. Катнашучылар пешекче, буяучы, эретеп ябыштыручы кебек компетенцияларда гына түгел, яңа барлыкка килгән һәм популярлашкан юнәлешләр буенча да көч сынаша ала. Аларга визаж, карвинг, анимация дизайнеры һәм башкалар керә. Рамил Лутфуллин әйтүенчә, 2017 елдан бирле эшләгән проект 11 кешене эш белән тәэмин итәргә ярдәм иткән. Үз бизнесларын ачкан шәхесләр дә бар. При трудоустройстве инвалидов мы... Бездә иштә һәм сөйләшә алмаган инвалидлар, хәрәкәт мөмкинлеге шикләнгән, фикерләү тизлеге түбән булган кешеләр эшли. Шуңа да без аларның мөмкинлекләре буенча эшкә урнаштырабыз. Чемпионатта катнашкан осталар үзләренә генә түгел, барыбызга да тырышлык белән барлык хыялларны да тормышка ашырып булуын күрсәтәләр. Максат һәм үҗәтлек булса, бернинди тормыш киртәләре дә сине сындыра алмый. Qozon Агросәнәгать паркында Осталар шәһәре республика ярминкә күргәзмәсе узды. Монда гадәттәгечә авыл хуҗалыгы продукциясен һәм техник иҗат эшләнмәләрен алып киләләр. Алар барысы да мәктәп укучылары, күллият һәм техникум студентлары, аларның укытучылары куллары белән үстерелгән яки ясалган. Бу ярминкә Казанлылар арасында бик популяр, аңа иртәдән үк киләләр. Яшь төзүчеләр, агач осталары, тимерчеләр, чуку осталарының кул эшләнмәләрен арзан бәядән сатып алырга өлгермәскә мөмкин бит. Бу товарлар шәһәр кешеләренә күптән ошый. Моннан тыш ярминкәгә килүчеләр камыр ризыклары, җиләк-җимеш товарлары, бал, сөт продукциясе сатып алдылар. Бирегә беренче тапкыр килгәннәргә волонтерлар да ярдәм итте. Эльвина Минабетдинова да ярминкәдә булып кайтты. Ярминкәдә һәр район үз экспозиция мәйданчыгын тәкъдим итә. Биредә барлык кирәк ярак та бар дигән тәэсир кала. Азык-төлек продуктларыннан агач, металл һәм декоратив гамәли иҗат әйберләренә кадәр, иң мөһиме арзан бәяләрдән. Табигый җитештерү продуктлары әле генә түтәләрдән җыелган, кулдан эшләнгән әйберләр һәм булар барысы да якты музыка һәм биюләр белән үрелеп бара. Осталар шәһәре авыл хуҗалыгы продукциясе һәм техник иҗат эшләнмәләре традицион ярминкә күргәзмәсен нәкъ шулай ачык һәм матур итеп узды. Быел аның төп катнашучылары мәктәп укучылары һәм студентлар. Мәктәпләр, һөнәри белем бирү учреждениеләре башкалага республиканың төрле почмакларыннан үз продукцияларын һәм эшләнмәләрен шәһәр витриналарында тәкъдим итү өчен килгәннәр. Һәр район үз мәйданчыгын сүрәтле итеп бизәгән, туган якның барлык төрлелеген, һәрбер җирнең үзенчелеген һәм колоритын күрсәтер өчен. Шулай итеп, һәр район үзенчә матур һәм күңелле бәйрәм кунакларын каршы алды. Җыр һәм бию өчен аерым мәйданчык оештырылган иде. Ярминкәгә килүчеләр республиканың муниципаль районнары укучылары һәм коллективлары әзерләнгән иҗади номерларны карый алдылар. Рус һәм татар халык җырлары яңгырады. Шәһәр халкы кулай бәяләрдән камыр ризыклары, бөртекле культуралар, җиләк-җимеш һәм сөт продукциясе, ит, бал, йомырка, моннан тыш тегү әйберләре, агач, декоратив гамәли иҗат, металл эшләнмәләре, яшь төзүчеләрнең эшләре, тимерчеләр, каләм осталарының эшләнмәләре сатып ала алды. Мы приехали из Мензелинского района. Наша продукция представлена 4 организациями. Без Мензель районыннан килдек. Безнең продукция 4 оешма белән тәкъдим ителә. Коррекцион интернет мәктәбе, авыл хуҗалыгы техникумы, педагогика коллегияте һәм балалар иҗат йортының мәгариф бүлеге. Продукция төрле. Быел коррекцион мәктәп бер җитештерү цехын ачты. Күрә аласыз, дегустация өчен тәкъдим ителде. Авыл хуҗалыгы техникумы сөт продукциясе, бал, педагогика коллегияте балык тәкъдим итте. Чөнки Мензель районы балык продукциясе белән бик бай. Балалар иҗат йорты сувенир продукциясе. Быел безнең телләрне халык бердәмлеген саклау елы булып тора һәм без төрле милләтләрнең киемнәрендә күрәбез һәм халыкларның бөтен тулылыгын, матурлыгын һәм күптөрлеген күрсәтәбез. Президент грантлары фонды, Акбар Созидание хәйрия фонды, Мензәлә ятим балалар сәламәтлекләре ягыннан мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен интернат мәктәбе белән берлектә балалар сыроварня проекты тормышка ашырыла. Быел Мензәлә районыннан килгән мәйданчыкта тәкъдим ителде. Барлык теләүчеләр сырны авыз итә алдылар. Бүгенге көндә проектта катнашучы балалар 4 сортлы сыр әзерли һәм җитештерә беләләр. Мәктәп-интернатта тәрбияләнүчеләрнең берсе тиздән үзе дә остаз булачак һәм барлык теләүчеләрне укытачак. Я занимаюсь сыроварением. Это, получается, мне очень нравится.
Мин сырлау белән шөгыльләнәм. Миңа бик ошый һәм мин тормышны шушы сырлау белән бәйләргә, укуларны дәвам итәргә әзер. Шулай ук без алга таба да укуларны узачакбыз. Мин конкурста катнаштым, 3-нче урын алдым, проектны якладым. В конкурсе заняла 3-е место, защищала проект. Һәр районнан төрле продукция һәм эшләнмәләр тәкъдим ителде. Бу әлбәттә балаларның төрле яктан кызыксынуын, мавыгуын һәм осталыгын күрсәтә. Шулай итеп, бер урында азык-төлек продуктлары, ә башка урыннарда күбесенчә кул эшләре, декоратив гамәли осталык эшләнмәләрен күрергә мөмкин. Әмма барысында бер нәрсә берләштерә: республика гомумән һәм һәрбер районның байлыгы күрсәткече. Без бүген республика ярмаркасына килдек. Үзебезнең продукцияларны бөтенесе авылда үзебездә үстерелә, мәктәпләр территориясында, садиклар территориясында. Һәм үзебезнең менә Казан халкына үзебезнең бакчаларда үстергән натураль продуктлар тәкъдим итәбез. Безнең монда Күкмара районында иң алдынгы дип әйтгәндә башка районнарда үстерелми торган полба үсемлеге үстерелә. Шулай ук төрле яшелчәләр, җиләк-җимешләр, шулай ук кишер, шигендер барысы да бар. Үзебезнең күллият бакчасында үстергән бәрәңгеләребез бар. Шигендер, кишер, кабак үстерәбез. Шулай ук төрле арыш, арпа, бодай да алып килдек сатуга. Ярминкә чын мәгънәсендә тантана, республика районнары берләшү урыны һәм бәйрәм кәефе өчен сәбәп булды. Ә иң мөһиме, ул республикабызның яшь осталарының, мәктәп укучылары, студентлар һәм аларның җитәкчеләренең ни дәрәҗәдә талантлы булуына инану мөмкинлеге бирде. Ярминкә дәвамында бәйрәмле, матур, якты һәм тантаналы мөхит сакланды. Бу әлеге чарага аеруча зур әһәмият бирде. Татарлар өчен YouTube әлләме татарларны биюләреннән танымы? Кайсысы кызыклырак? Бу хакта Нияз Рахманның традицион сәхифәсеннән белербез. Мәгариф, балачак һәм татар мәдәнияте дөньясының иң гадәти булмаган интернет яңалыклары алда. Исәнмесез, урамда көсә күңелдә һаман җәй җылысы кәефне исә интернеттагы кызыклы видео язмалар белән күтәрәбез. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм алдагы минутларда актуаль яңалыкларны, кызыклы язмаларны сезгә дә күрсәтербез. Кәрим Мәскәүне яулый. Казанда яшәүче яшь спортчы Россия күләм бәйгедә беренче урынны ала. Сүз экстремаль спорт белән мавыгучы Кәрим Багасов хакында. Ул 6 һәм 9 яшьлектәр арасында самокатта барсыннан да оста йөри икән. Малай көн саен диярлек тәүлегенә хәтта 12 сәгать шөгыльләнә диләр. Бер ел эчендә бу спорт буенча ул шул кадәр шомара ки, хәтта ВДНХ кубогында җиңү яулый. Минем кумир Райан Уильямс һәм аның кебек булырга хыялланам. Шафкаткыч алымнар кулланып, баш әйләндергеч трюклар ясавын ди малай. Уңышлар сиңа, Кәрим. Татарча YouTube мөмкинме? Казан Федераль университеты студентлары әйе дип җавап бирәчәк. Чөнки нәкъ менә алар Татар YouTube платформасы тәкъдим итә. Идея авторлары Урал Абязан белән Райнур Хәсәнов Рейс Бухараев исемендәге конкурста катнашып 2нче урынны ала һәм 100 мең акчага ия була. Егетләр фикеренчә, татар телендә булган күп кенә видео язмалар YouTube'та тиешле аудиторияга барып җитми һәм интернет киңлекләрендә югала. Ә яңа платформа исә аларның бөтенесен бер майданга җыю мөмкинлеге тудырачак. Мин татаркас. Мы тоже татары. Татары? О, бик яхшы кыз. Татарлар төрле була, сөйләшүләре генә түгел, хәтта биюләре белән дә аерыла алар. Татарстанның дәүләт ансамбле моны үзләренең мавыктыргыч видео язмалары белән раслый. Татарларның кая ничек биегәннәрен сез дә карап китегез. Бүгінгі менә шушындай яңалыклар иде. Очрашырбыз. Сау булыгыз. Сез дә социаль шелтәләрдәге безнең аккаунтларга кушылыгыз. Сезнең яңалыкларыгызга шат булырбыз. Күнегүләр осталык тудыра дип әйткән борынгы тарихчы антиклык язучыларының берсе Публий Корнелий Тацит. Өйрәнегез, кайсы өлкәдә булса да осталыкларыгызны камилләштерегез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.